Жейнің жилбезек жилләре дә, яңа туган тамчылары бірілері дә юк. Ул шаулап тұрған урманнары, болыннары тулы шешекләре, жиләк җимешләре белә куандыра. Ул нәкъ менә аягында нык басып тұрған гаилә кебек, матур, жылы, мул. Аның куеннан чыгасы килми, кояшында назланып туймыйсың, һәр көненә куанасы да куанасы. Бу дөньяда бәхет төшенчәсен аңлаган һәр кемгә шул шифалы мизгелләрне бүләк итәсе килә. Җәй көннәрендә юлга кузгалырга да рәхәт, көн озын, канатларыңны җәй дә оч. Билгеле шушы гүзәллекне күрә белүчеләр, яшәү ямен аңлаганнар янына. Димәк, кадерле милләттәшләребез гомер иткән җирләргә. Без киң, дулкынландыргыч Нократ елгасы буйларына юл алдык. Киров өлкәсе Малмыш районында урнашкан 600 елдан артык тарихы булган Иске Йөрек авылы колачын җәеп каршы алды. Килеп төшү белән аның тавышына, матур агымына кирип чумдык. Иске Йөректә гади генә бер көнебез менә шулай башланып китте. Авыл уянды да, эшкә дә тотынды. Аларның табигать матурлыгына, үзгәрешләренә дә игътибар итәргә вакытлары юк дияр идек, ялгыш булыр. Чөнки авылда яшәгән кеше генә чын табигать баласы була ала. Ул аны күрә, тоя, тасвирлый да әле. Әнә, чибәр, тырыш авыл кызы Галия кебек. Мин авылымны бик тә яратам. Менә карагыз, иң ишек итеп кояш балкый, сау һавасы, шул бакчаларга карасагыз, анда күпме чәчәкләр һәм шул чәчәкләрне мин барсында мәсәлән сөйләннәрдән урып йыма күрсәтәсем килә. Шул балчыклардан кош-кортларны, хайваннарны барсында күрсәтәсем килә ясап. Бу бизәкләрне мин үзебезнең табигать, авылыбызның табигатеннән, аның берлек булган барлык матурлыгын шуңа сокланып, шуны үземнең ясаган уенчыкларымда сүрәтләргә тырышам. Ә безгә сокланасы гына кала. Милләттәшләребезнең матурлык белән яшәү канында. Табигатьне яраткан, ничек бар шулай кабул иткән, аның муллыгыннан файдалана алган ихлас күңеллеләр яши бу авылда. Аның җитәкчесе исә очрашу белән безне басу кырларына алып чыгып китте. Башкача була да алмыйдыр. Бу безнең тәҗрибә участогы. Biz терлекчелек белән заниматься иткәч, терлекләргә бит инде сөтне арттырыр өчен әйбәт азык кирәк. Biz азыкны әйбәт әзерләп, терлекләрдән инде әйбәт сөт савырга тиеш. Шуның өчен менә бу тәҗрибә участогын организовать иттек монда. Монда 30 төрле сорт бар. Ул сорта-испытательный участоклардан алынган сортлар. Без шундагы сортларны сравнивать итәбез. Алда без нәрсә утыртабыз, нинди сорт кукурузны чәчәбез. Пока без заниматься итәбез Машук, Екатерина сортлары белән Ставропольдан алып кайткан. Монда инде төрле сортлар бар, иностранный сортлар да бар монда. Әгәр дә шушының кайсы да булса инде безгә ошаса, без шул сортны дальше размножать итәбез. Чөнки безнең 300 гектар күләмдә кукуруз. Лучше инде үстергән вакытта әйбәт үстерергә кирәк. Ә менә монда басуда бик кукурузларыгыз сирәк чәчелгән. Без кукурузны Махсус эшләнәме? Бу специаль махсус эшләнә. Без 1 метрга 6 кукуруз чәчәбез, чтобы безнең кәчәннәре көчле булсын. Кәчәннән протеин алырга кирәк сыерларга ашатыр өчен. Азыкның файдасы күбрәк була. Без шаулап торган басу кырлары, җан атып йөргән хуҗасына гаҗәпләнеп йөрдек. Шул кадәр үз эшеңне яратырга кирәк бит. Менә чын җир кешеләре нинди була. Безнең Киров өлкәсендә 43 меңнән артык татар яши. Менә иң күп татарлар тупланган районнар менә шушы Киров өлкәсенең көньяк районнарында. Бигрәк тә менә шушы Нократ районы һәм Малмыш районында тупланган. Алар безнең Киров өлкәсен туйдыручы районнар. Чөнки бу ике районда безнең авыл хуҗалыгы бик нык алга киткән. Һәм бу авыл хуҗалыгының җитәкчеләре дә безнең барысы татарлар. Мин уйлавымча инде менә бу иң беренче урында кешелек факторыдыр дип торам. Менә аларның булганлыгы, уңганлыгы, тырышлыгы аркасында безнең колхозларыбызда, күмбә хуҗалыкларыбызда мул иген үстерәләр. Күп итеп сөт савып алалар. Һәм үрнәк гаиләләр, үрнәк авыллар яши.
Җәйге шилләдә тузаннар туздырып ял белмичә эшләгән хезмәтчәннәр янында озак тоткарлану дөрес булмас. Эшнең кызган вакыты бит. Умарта кортлары кебек кайнашалар. Умарта дигәннән бу якларда аның белән шөгыльләнүчеләр дә күп. Без Урташын авылындагы умартачылар янында әлеге хезмәт белән якынрак танышырга булдык. Татар халкы гомер-гомергә умартачылык белән шөгыльләнгән. Бу һөнәр бүген дә дәвам итә. Әмма менә умарта кортларына якынрак барыр өчен менә шушындый киемдә булу кирәк. Билгеле инде миңа да менә шушындый тәкъдим булды. Хәзер мин дә кортлар янына якынрак килер өчен махсус кием киячәкмен. Менә хәзер инде миңа бернинди куркыныч янамый, чөнки минем махсус киемем һәм битлегем бар. Ә инде умарта кортлары бик якынайса, менә шушындый махсус төтен чыгара торган җайланма белән кулланалар. Менә монсында балы да, балалары да бар. Сезнең кортларыгыз бик усалга шаган. Усал. Ничә тапкыр кортларны менә шулай ачасыз? Шабыз инде Еш. ачуын. Карап торабыз, балыны обычно бер тапкыр алабыз. Умарта яларына карап, бал туры кәрәзләрне алып, без аны үзебезнең бал йортына алып керәбез, балала торган. Безнең монда бал сурта торган аппаратыбыз тора. Нәршләйттереп кәрәзләрне урнаштырабыз. Бу безнең 2 рамсия торган бал куйгыч машина. Акрын гына әйләндереп, балны чыгарабыз. Башта бер ягын әйләндерәбез, акрын гына. Шуннан соң икенче ягын әйләндерәбез. Бал савыты тулгач, biz bal savutын açıp җибәрәбез, суыткан балны агызабыз. Үзебез алган, айырган балны әлбәттә кабып карамыйча мөмкин түгел. Бу чәчкә балы. Чәчкә балы. Искиткеч тәмле. Менә шулай тагын бер һөнәр ияләренең янында булып, аларның хезмәтен татып, шатлыкларын уртаклашып чыктык. Әлбәттә, ничек инде шушы нарасы бәхете өчен тырышмыйсың да, ничек җирне, тормышны сөймисең. Җәйге урманның яшеллеге, чәчәкләре аша җиткергән матур төсләре берсеннән-берсе тәмле, файдалы җиләк-җимешләре белән ләззәтләнеп йөрибез. Без Киров өлкәсендә. Гомумән бу яклар урманнарга бик бай. Менә мәсәлән артыш агачы. Аның җимешләрен аш тәмләткече итеп кулланалар. Һич шиксез урман безнең җаныбызга, тәнебезгә дә шифа бирә. Хуш исләрен кыш көннәрендә дә татыр өчен аның нимәтләрен җыеп калырга кирәк. Ә ул тырышлыкны таләп итә. Шундый хезмәтләрнең берсе мунча себеркесе әзерләү дисәк ялгыш булмас. Без Ямул авылында, анда яшәүче Илнур һәм Алсу Галиуллиннар гаиләсендә. Менә шулай итеп җәй җиткәч, біз кышкы матур суык көннәрдә, мунчаларда чабаныр өчен себерке бәйлибез. Себеркеләрне төрле агачлардан ясарга була, ораларына корлаган яфраклары, мәтрүшкәләр тыгырга була. Biz аны коеннан гына түгел, юкәдән дә ясыйбыз. Менә монда, менә булары юкә себеркеләре. Аның чәчәк атканда җыйсаң, иң сыйфатлысы, файдалысы шул инде. Себеркене балалар белән урманга барып, җыеп алып кайтабыз. Шулай эшләп утырганда туганнар да килеп керәләр. Бер-беребезгә булышабыз иннәннәре, бергә бәйлибез. Җырлар сузып җибәрәбез, җырлап җибәрәбез. Язда сойрый, көздә сойрый, беренән кыш бакчада. Шул кышны сагынып
яңада. Әйе, авылда хезмәтеңнән тәм табып яшәү үзе бер бәхет. Монда вакыт та чапмый. Тыныч кына үз җаена, кошлар сайравына, урман шаулавына, басуларына кушылып тибрәлә генә кебек. Ә иген басулары дулкынлана башлый икән, димәк өлгерә. Киров өлкәсе Малмыш районы Иске Йөрек авылына әйләнеп кайтыйк әле. Татар авылларына хас төзеклек, чисталык монда. Авыл халкы бердәм тату яши, авылда эшчән халык. Элек без күп колхозлар белән, күп авыллар белән берләшеп, күмәк хуҗалыклар булган монда, Шавал белән, например, без элек яшәгәнбез. Но без центральный усадьба булмаганлыктан әһәмият бирелгән безнең центральный усадьбага. Шуңа күрә инде 72 елда, 1972 елны безнең әтиләр, бабайлар дип әйтергә дә була инде. Алар аерылып чыкканнар Шавалдан и организация ителгән монда 1972 елны колхоз Зерновой. Колхоз Зерновойны биргәннәр Плем Треска, безнең колхоз заниматься иткән инде Плем совхоз булып. Шул вакытта инде авылның развитиесе китә башлады, социалкалар буенча развитие китте инде. Шул 1972 елдан безнең авылда төзелде, иң беренче детсад төзелде, 90 урынга мәктәп төзелде 3320 кешегә укучыга и дом культуры төзелде 1986 елны социалка төзелеп бетте авылда. Шулай ук инде ул вакытта төзелде яшьләргә квартирлар. Авыл үсә, һәр елны берничә йорт салына икән. Яшьләр китәргә ашыкмый. 90% кеше безгә җир пайларын доверие итеп бирделәр. Без ул җир пайларын биржава итеп алдык. Арендага колхозга biz аларга түлибез, земельный налогларын түләп торабыз. Аннары инде шул нигә дивиденд итеп түлибез инде 2 сотня ашлык бер җир паена. 2006 елны авылда терлек тораклары төзиләр. Сөтле сыерлар кайтарыла. Яхшы күрсәткечләр өчен бөтен мөмкинлекләр тудырыла. Яңа техникалар алгач, көчле техникалар алгач, безнең кешеләргә эш бетеп бара. Шуңа күрә инде без бу авыл бетмәсен, кеше инде торсын, үзләрендә мал тоткан кешеләргә каршы килергә тырышмыйбыз, ничек булса да булышырга тырышабыз. Шуның өчен бездә создаваться ителде инде дополнительный яңадан 2 кооператив. Шуның берсе Снабженский сбытовой кооператив лига дип атала. Әгәр дә хөкүмәт инде личный подсобный хозяйстволарга әйбәт карый башлаган вакытта, безнең бу кооператив алып бара бөтен учетны. Бу кооперативдан учредительләр, авыл кешеләре. Шул акча белән эшләп киттек. Кешеләрдән алабыз без 12%-ка, хөкүмәт бирде 5%-ка безгә, и 19%-ка без кешеләргә кредит бирәбез. Бу авыл өчен бик кулай алым. Яшьләр туй мәҗлесләрен уздырганда куллана ала. Шулай ук транспортларын булдыру өчен дә. Гомумән, монда җитәкчелек ничек итсә итә, халык өчен уңай юллар эзли, яхшылык кылырга тырыша. Авыл гына яшәсен. Авылда яшәргә була. Киткән кешеләр әгәр дә авылга кайталар икән, авыл һәр вакытны ачык, авыл сакланган хәлдә. Газ, су, бөтен нәрсә бар, көн күрешенә алып барырга була, кифетләр бар, акча кайдашларга бар, возможность бар. Әгәр дә инде яшисе килгән кеше авылда рәхәтләнеп яши ала. Дөрес, без барыбыз да иртәме соңмы җиргә тартылабыз. Авылларыбыз исә һәр вакыт яңа сулыш көтеп яши. Менә Иске Йөрекнең дә 600 елдан артык тарихы, шәхесләре, киләчәк буын белеп, саклап яшәргә тиеш мирасы бар. Иске Йөрек авылының тагын бер үзенчәлекле тарихи урыны бар. Әлбәттә, бу хакта шушы авылның тарихын бик яхшы өйрәнгән Мөнир абый җиткерер безгә. Бу кыймаларны Гизатулла Хамидуллин дигән йомырка короле бер тәбзинде йомырка короле 1916 елны салдырган. Ул вакытта цемент табылмый, йомырка агы белән извест кушып ташка сала. Шуңа күрә бу таш нык тора. Гизатулла Хамидуллин үзе яшьтән үк йомырка җыю белән шөгыльләнә. Ул йомыркаларны җибәрәләр Европага. Аның үз ишләре була. Германияда, Франциядә, Англиядә, хәтта бер мәртәбә тиягән пароход белән йомыркаларны баралар Америкага кадәр. Шулай итеп, ул менә бөтен әйләнә тирәдән Малмыш районыннан, Балтач районыннан, Балтач районыннан
bütün bulgan avullardan yumurka жия. Şu yumurka жиған avullarның женісінде да кибет тұта. Кибетке товарап қайта. Ул товарлы yumurkaға да берелер. Бұлай да саталар. Шуңа күрә ул үзенең байлыгында гына шикләнеп калмый. Үзе yumurka жиған авуллардан кайсы авылда мәчет салдыра, кайсы авылда зират кыймасын карата. Әйнді Искирик авылының тарихына келсәк, Киров өлкәсендә чыккан территориальное административное управление дигән китапта безнең авыл күрсән 1400 елны барлыкка килгән. Минем исәпләвем буенча, тарихчы буларак, бу авыл барлыкка килергә тиеш 1240 елларда монгол яулары килгәндә. ғасырлар буе үз йөзен югалтмаган татар авылына көч биреп торучы ике иман йорты бар. Алар аның күркә, горурлыгы. Авыл халкы алхамдулилlah, элек-электән бабайлар, олылар шу динне саклап килгәннәр. Инде без беләбез, менә тарихи ниләр буенча да манаралар киселгән вакытларда да бу авылда манаралар киселмәгән, халык кистермәгән, халык шушы динне саклап калган. Инде хәзерге вакытта яшьләребез дә менә алхамдулилlah кыш көннәреннән башлап инде кич белән укуларга йөреп, җомга көне җомга намазларына килеп, инде эшне дә апаралар һәм ахирәтләрен дә онытмыйлар. Пәйгамбәр саллаллаху алейһи ва саллям әйткәнчә, дөньягызны да алып барыгыз, мәңге үлмәс кебек ди, һәм ахирәтегезне алып барыгыз, итәгә үләм кебек ди. Һәм шуңа күрә шушы хадискә дә бинан инде халыклар, яшьләр шушы дөньяны да апарга тырышалар, яхшы итеп, матур итеп, һәм инде ахирәтне дә онытмыйлар. Яшьләргә үрнәк алырдай кешеләр бар. Без шушы авылның ак сакалы Бөек Ватан сугышы ветераны Гайфулла Галиуллиннарга юл алдык. Алар хатыны белән 50 елдан артык гомер итәләр. 3 бала үстергәннәр. Авылларын бик яраталар. Аның матур үзгәрешләренә куанып, үз белгәннәрен балаларына, оныкларына җиткереп яшәргә тырышалар. Яшьтә шиткә китмиләр, армиядан кайталар да шушында төпләнәләр. Шушында үзләренең хозяйстволарын үстерәләр. Менә хәзер авылдан карап йөри башласаң, тегендә дә монда кирпич яхшы йортлар салалар. Вот, авыл мәчет перспективасы бар авылның. Шулай булгач халык тырыша. Тормышын рәтли. Менә хәзер инде безнең 7 оныгыбыз бар. 2 оныкчабыз бар. Алар белән бик күңелле. Шундый нисек әйтим инде. Алар белән сөйләшсәң, аларны кысып кочакласаң, шундый рәхәт алар белән. Сөенеп яшибез, Аллага шөкер. Төп йортта алар оныкларының гаиләсе белән бергә яшиләр. Яшьләр өлкәннәрнең хәер фатихасында, өлкәннәр яшьләрнең хөрмәтендә дисәк дөрес булыр. Әнә, киленнәре Алсу бакчада кайнаша. Җиләк-җимешләр җитешкән вакыт бит. Бер генә минутны да бушка уздырырга ярамый. Ул ялкау песи генә көндез дә йокыдан арына алмый. Кыскасы без Алсуга кушылдык. Иң беренче өлгерә торган җимешләребезнең берсе кура җиләгедер дип уйлыйм. Аны бөтен кеше дә белә, ул бик файдалы. Суык тигәннәрдән, аннан кайнатмалар ясап була, компотлар ясап була. Менә безнең бакчабызда шулай ук кура җиләге үсә. Мин аны гаиләбез өчен шул ук компотларга, кайнатмаларга тотам. Аны вакытында җыеп алмасаң, ул кыела башлый. Инде менә җиләкне җыеп кирдек. Җәй көне бик эссе булганга күрә мин сезгә компотны ничек ясарга икән аңлатып күрсәтермен. Сезнең алдыгызда мин ясаган компот. Шушы компотны ясар өчен безгә бер 200 грамм җиләк кирәк һәм 200 грамм шикәр комы кирәк. 3 литрлы банканы алабыз, аңа 200 грамм җиләкне салабыз. Шуның өстенә шикәр комын салабыз һәм кайнар су белән куйдырып алабыз. Бераз торганнан соң компотны махсус капкач белән каплап куябыз. Компот әзер. Кайнатмага килгәндә бу бик җиңел. Бермә-бер җиләк белән шикәр комын алабыз да газга утка утыртабыз. Һәм 5-10 минут кайнатканнан соң банкаларга салып, юып куябыз. Парлы бия!
Хәзер без Киров өлкәсе Малмыш районы Иске Йөрек авылында. Монда безнең ата-бабаларыбыздан сакланып калган йола, кичке уен бара. Ә без аның шаһитлары. Көн озынлыгында без әлеге авылның яшәеше, күпме хезмәт кешеләре белән танышып йөрдек. Яшермим, ардык. Инде кояш батканда җибезәр хәлдә калмаган иде. Югыйсә без бер генә көн булдык. Ә авыл халкы шул эшне көн саен гомере буе башкара. Ни гаҗәп, хезмәт тулы көненнән соң кичке уенга да дәрте кала. Менә ул җир кеше кайда. Кичке уеннар әйе онытылмый, онытмыйбыз без аларны. Яшьләр мәктәптән үк кичке уеннарны күрешүләр, аларны уйнап, бәйрәмнәрдә шулай матур итеп үткәрәбез. Йолалар онытылмый, татарча матур уеннарны бәйрәм сайын уйныйбыз. Яшьләр бик тә акыллы бездә, итәкатьле, белем алырга ашкынып торалар, эшләргә, укырга бик тырыш, бик булдыралар. Әйе, авылыбызның киләчәге бар. Үз җырлары, җыр язучылары да бар бу авылның. Кояш белән бергә торып батканчы эшлиләр, иҗат итәләр, балкыйлар, яшиләр алар. Ә без тагын бер генә мизгелгә табигать кочагына чумып алабыз да, кабат юлга кузгалабыз. Келәңгеш, симәнкә, айбагар, көнбагыш, гымбагыш. Нинди генә матур атамалары юк әлеге кечкенә кояшкайларның. Аларны үстерүче, сокланучы, нәкъ аларның таҗлары кебек матур, нурлы булып яшәүче халкыма рәхмәт.